Ифтар ашлары гадәттә мәчет янындагы чатырда үткәрелә иде, тик пандемия шартларында район мөхтәсибәте быел әлеге чараны башкача үткәрә. Хәйрия ярдәме белән азык-төлек җыелмалары алынган, барлыгы 500 пакет. Спонсорлар булып район җитәкчелеге вәкилләре, шул исәптә район башлыгы Илһам Кашапов, эшмәкәрләр, оешма һәм учреждение җитәкчеләре чыккан. Районда 24 дини мөселман оешмасы бар. Аларның вәкилләре, имамлар Питрәчкә килеп әлеге пакетларны үз җилекләрендә таратыр өчен алдылар. Алланың рәхмәте белән бу Рамазанның бәрәкәте беренчедән, Аллаһ Раббыбызның бүләге икенчедән, шул изге эштә катнашучыларга рәхмәт әйтәсем килә. Ул булсын Илһам Миниханович, безнең район главасы, Питрәч район главасы, шул булсын безнең районда булган меценатлар, байлар, ул булсын бөтен ярдәмчеләр, кемнәр үзләренең ярдәмләрен кертте. Республика ифтарының күчтәнәчләрен алырга килдем. Безнең авылдан бер 15ләп, 16лап кешегә ифтар күчтәнәчләре бирәчәкләр бүген. Әмма именно кемгә бирәсез ул? Нинди гаиләләргә бирәсез? Анда бераз мохтаҗрак булган гаиләләргә бу ифтар күчтәнәчләре таратылачак. Хәзергесе вакытта шушы авыру таралу сәбәпле бездән ифтарлар менә шушындый рәвештә оештырыла, кешеләргә пакетлап инде таратабыз. Хәйриячеләр бүләкләре районның барлык авылларына да таратылачак. Безнең мөбарәк көннәрдә шушы акциялар әзерләү йөзеннән без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисен дә унытмыйк. Пәйгамбәрбез алейһи салату ва сәллям әйтә: ифтар тотучыга кем ифтар кыла икән, ашамлык бирә, ул ураза тоткан кебек әҗер-савап, ураза тотучы кебек әҗер-савап ала.